галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, Раббыгызга кайтыгыз. Аллаһ Тәгаләгә барча гынах хаталарыгыздан тәүбә итегез һәм белегез, Аллаһ Гафурур Рахим, ул гафу итүче һәм рәхимледер. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә Нур сүрәсенең 31 аятында әйтә: "Ва тубу илаллаһи җамиъан". Аллаһ Тәгаләгә кайтыгыз ди, Аллаһка тәүбә итегез, барыгыз да ди. Бөтенебезгә әйтә: "Әйюһал муъминун", әй муъминнәр ди. Иманы булган һәрберебезне чакыра, Аллаһка кайтыгыз ди. "Ла'аллакум туфлихун" ди. Бәлки шул вакытта сез уңышка ирешерсез ди. Может быть, тогда вы преуспеете ди. Шуңа күрә Адәм баласының бу дөньяда бәхеткә ирешү өчен, ахирәттә Аллаһның җәннәтләренә керүе өчен гынах хаталарыннан тәүбә итеп, Аллаһы Тәгаләгә кайтуы кирәк. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә бәлки ирешерсез диде. Рамазанның соңгы атнасы. Бу елның иң кадерле көннәре түгел, төннәре. Әлеге көннәрдә күбрәк көннәрегезне түгел, төннәрегезне кайгыртыгыз. Күпчелек көчләрегезне көннәргә түгел, төннәргә сарыф итегез. Чөнки бу мизгелдә, бу хәлдә төннәребез кадерлерәк. Рамазан айының бәрәкәтләре турында күп сөйлибез. Күп вакытта Рамазан Аллаһның рәхмәт айы, Рамазан Аллаһының юмартлык айы, ризыклар арта торган, күп бәрәкәтләр килә торган ай дип әйтәбез. Әйдәгез, Рамазанның гыйбадәтләре хәбәр ителгән төп хадискә кайтыйк. Иң күп минбәрләрдән шушы хадис яңгырый. Пәйгамбәрбез галәйһиссалату вассалам бу хадисне 3-кә бүлде. Беренчесе: "Мен сама Рамадана иманан ва ихтисабан", кимдә ким Рамазан айын уразада үткәрде ди. Рамазанның уразасын тотты ди. Иман белән Аллаһка һәм өмет белән, с надеждой Аллаһның рәхмәтенә, Аллаһның мәгъфиратенә, Аллаһның җәннәтенә иман һәм өмет белән ди, уразада үткәрде. Аңа нәрсә була ди? Нинди бүләк аны көтә? Гуфира лаху ма тaqaddama min dambi. Аның элек кылган бөтен гынахлары кечерелер ди. Ему простятся все его прошлые грехи ди. Бу хадиснең беренче өлеше. Хадиснең икенче гыйбадәте: "Мен қама Рамадана иманан ва ихтисабан", кимдә ким Рамазан айын иман белән һәм Аллаһның рәхмәтенә, мәгъфиратенә өметләнеп кыямнарда үткәрде ди. Кыямнарда. Кыям нәрсә ул? Төнге намазларыбызның басып торуы. Аякларыбыз арып китсә дә, күзләребезгә йокы керсә дә, юк, без кыямда торабыз. Менә кем ди иман һәм өмет белән Рамазанны кыямнарда үткәрде, аңа нинди бүләк? Гуфира лаху ма тaqaddama min dambi. Аның элгәре кылган гынахлары кечерелде ди. Шул ук бүләк. Хадиснең 3-нче өлеше:
Мен қама лейлетіл қадри иманын уақтисабы. Кімді кім? Қадыр түнін, күнін түгіл, түнін иман білән, һәм үміт білән қиямда үткәрді, намазда, уяу, йоқлап ятмады, ғибадатта үткәрді, қадыр түнін. Что ему за это дейді? Ғуфира лаху ма тақаддама мин замби. Әлік қалған гүнахлары кешірілді. Қарағыз. Түп үш ғибадат келе. Бүләк бір. Үшісіне де гүнахлары кешірілі. Гүнахлары кешірілі. Гүнахлары кешірілі. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан айы, мағфират айы. Мағфират прощение деген сөз. Bizlərнең кемшілік хаталарыбыз сүртілә тұрған, гүнахларыбыз кешірілә тұрған ай болып тұра. Көп кішілер ниндидер изгіліклер турында сөйләгәндә, ол изгілікләрнең савапларын ишетергә яраталар. Мәсәлән, шундый садақа берсәң, синең Аллаһ байлыгыңны арттырыр. Бигрәк тә җәмәгать без яратабыз бүген килә торган савапларны. Әле ул бит тегесе ерагының, ахират, кыямат, менә бүген кирәк. Шуңа күрә шуны эшләсәң, байлыгың арта, машалла, моны эшләргә кирәк. Шуны эшләсәң, гомерең узыная, моны эшләргә кирәк. Шуны эшләсәң, бәрәкәтең арта, моны эшләргә кирәк. Шуны эшләсәң, Аллаһ сәламәтлегеңне арттыра, моны эшләргә кирәк. Ләкин ни өчендер почему-то мин аңламыйм. Күп кешегә шуны эшләсәң, гөнаһларың кичерелә дигәч, ул моның белән артык тәэсирләнмәй. Ярар инде. Кичерелә. Әле 90-нчы елларны 16-17 яшьлек малайлар, егетләр шәкерт булып утырабыз мәдрәсәдә, остаз безгә сөйли корбанның савапларын. Шуннан соң беребез сорау бирә, менә корбан чалган өчен Аллаһ нәрсә бирә? Шуннан соң остаз хадис китерә. Пәйгамбәребез әйтте, синең чалган корбаныңның бугазыннан беренче тамчысы җиргә төшкәнче гөнаһларын кичерелә ди. Шуннан соң беребез сорый, тагын нинди саваплар? Шуннан остаз безгә карый да әйтә, сезгә тагын нинди савап кирәк ди. Менә бит инде ди, гөнаһың кичерелә, моннан да зур савап бармы ди? Менә җәмәгать 17 яшьлеге дә шул ук сорауны бирә. 27, 37, 57, 67 яшьлеге дә бирә. Кызганыч, бүген күп кеше аңламый гөнаһларның нинди зур хәсрәт икәнен, һәм күп кеше аңламый гөнаһлар кичерелүнең нинди зур бәхет икәнен. Күп кешене гөнаһ мәсьәләсе борчымый. Ни өчен? Чөнки Иблис ул безнең нәфесебезгә, нәфес ул мин, ул Иблис түгел, ул башка, ул менә һәрберебездә утырган минебезгә һәр вакыт такылтый, һәр вакыт пышылтый. Синең бер гөнаһың да юк ди. Юк синең гөнаһларың ди. Анда бүген хәзрәт сөйләде инде нәрсәдер, но это тебе не касается ди. Ана ул теге күршедәге исерек малай турында сөйләде. Ана ул телевизордан сөйләгәннәр бит бер маньяк кешеләрне үтергән. Ул шуны сөйләде. Но только не ты. Ты у нас святой ди. Менә шуңа шанып без яшибез. Һәм үзебез ник гөнаһлы ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фәлә тузакку анфусакум ди. Акламагыз үзегезне ди. Акламагыз ди. Не оправдывайте себя ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Хуа а'лабу биман иттақади. Аллаһ белә. Сезнең кайсыгыз тақва, кайсыгыз иманлы, кайсыгыз изге, кайсы гөнаһлы икәнегезне. Аллаһ белә ди, сез түгел. Нәҗм сүрәсе 32-нче аят. Һәм җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Кеше вәсвәсәгә бирелеп бер гөнаһ кылса, ул гөнаһ шундук йөрәгендә тап булып урнаша. Менә кешегә инсульт булса, врачлар карыйлар да томография белән әйтәләр, моның ди
табы бар дей, бұл дей, мұның болған дей инсульт дейлер. Кіші өзі қай вақыт білмәсе де. Міне, әр бір гынахабыз көз білән, тіл білән қылған, қол білән қылған, қай вақыт уй білән қылған, кішілер турында шундай яман ойлар келерге мүмкін, мәкірлік, ол біздің жүрегімізге қара топ болып ята. Икенші гынах, икенші топ, үшінші гынах, үшінші топ, дүртінші гынах, дүртінші топ. Пейғамбар саллаллаху нәрсе дей? Ақыр шекте жүрек қоплана. Қопланған жүрекнің көзі көрмей, ол суқырая башлайды. Ғалимләрібіз айтты, кішіде дүрт көз бар дейді. Бұл ислам ғалимлер айтты, психологлар башқалар түгел. Икісі маңғайында дейді, ол маңғай көзі білән дүнияны көре дейді. Бізге дүнияда керек маңғай көзі, чөнки қайдар барабыз, кім білендір аралашабыз, кәсіп итәбіз, көзсіз болмай. Икісі қалібінде дейді. Қаліб білән ол ахиретні көре дейді. Хақиқатны көре дейді. Ялған білән хақлықны айыра дейді. Менә шуңа күрә җәмәгать, гынахлар безнең күңел күзебезне каплый. Ла та'мал абсар, валакин та'мал кулуб аллати фи ссудур. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Не слепые глаза ди, нет ди, а слепые сердца, что в груди ди. Шуңа күрә кешеләрнең күңел күзләре сукрая. Һәм алар гынахларны күрми башлыйлар. Гынах, мин гынахсыз дип арабызда уйлый икән кемдер үзен, ул гынахлы, белегез. Һәм безнең арабызда менә шу як-ягына карап, наверное, монда мин иң изгесидер дип уйласагыз, белегез, сез безнең арабызда иң гынахлыбыз. Чөнки күңел күзе ачылган сайын ул хакыйкатьне генә түгел, ул хәерлелекне генә түгел, ул яманны да күрә башлый. Ул үзенең гынахларын күрә башлый. Шуңа күрә бу өммәтнең иң изгеләре кемнәр? Пәйгамбәрләрдән кала, сахабалар. Бармы шундый берәр сахаба үзен фәрештә дип йөрде? Табигыннар әйтәләр, үз гомеребездә ничә сахабаны күрдек ди. Пәйгамбәрне күрмәгәннәр, ләкин аның сахабаларын күргәннәр. Берсе дә минем иманым Җабраилнеке кебек дип әйтмәде ди. Һәм бөтенесе куркайды икейөзлелектән ди, мунафиклыктан куркайды ди. Хузайфа исемле сахабага пәйгамбәребез үзенә генә әйтте мунафикларның исемнәрен. Сахабалар арасында йөргәндә бар иде мунафиклар. Хузайфа әйтте. Бу хәбәр Гомар ибн Хаттабка килеп җиткәч, пәйгамбәребез Хузайфага әйткән икән дип. Гомар Хузайфа янына килеп, нәрсә диде? Хәл ана минхум диде. Я тоже из них диде. Я тоже из них диде. Мин дә шулар арасыннан. Кем ул? Гомар. Бу өммәтнең иң иманлы кешеләренең берсе Хузайфага килеп, мин дә шул мунафиклар арасыннан әйттеме, мине дә пәйгамбәр диде. Карагыз. Берсе дә үзен изге дип йөрмәде. Икенче берсе килеп Хузайфага нәрсә диде? Шул кадәр куркам ди. Нәрсәдән куркасың ди? Мин мунафик түгел микән дип куркам ди. Тыштан гына дин тотып йөрмим микән мин? Эштән имансыз булып. Шуннан Хузайфа әйтте, мунафик булсаң курыкмас идең диде. Нигә куркасың? Мунафик булмаганга куркасың диде. Менә шуңа күрә иманың ныгыган сайын, Аллаһка якынайган сайын, син үзеңнең никадәр гынахлы һәм кимчелекле кеше икәнеңне аңлыйсың. Һәм анда тәкәбберләнәсең дә килми, үзеңне әллә кемгә саныйсың да килми. Шуңа күрә синең динеңә, диндарлыгыңа, уровень твоей набожности дип әйтәбез. Синең иманыңа, синең нәфесең түгел, шайтан белән пышылдашып, Аллаһ һәм аның илчесе бәя куя. Они ставят оценку. Без түгел. Аллаһ Тәгалә Фатир сүрәсе 45-нче аятта әйтә: "Валау юахидуллаху ан-наса бима касабу", әгәр Аллаһ кешеләрнең кылган эшләре өчен тиешле әҗрен бирсә ди, тиешле җәзасын бирсә ди, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди?
ма тарака аля захриха мин даббати. Жер үстінде бір жанұясы да қалмас еді. Agar да, если бы Аллах дал людям результат того, что они сами сотворили, вот если бы сегодня Аллах дал нам по заслугам, Аллах в Коране говорит, никто бы, ни одной души бы на земле не осталось. Это всех погубило бы. Аллах Тағала айтады, шул хатлы гынахларыгыз көп дей. Agar да ғаділлігім білен берсем бүгін сізге дей, сіз түгіл бір жанұясы, хайуандар да өліп өтерлер еді. Сіздің гынахларыгыз сәбәпле. Шуңа күрә Пәйғамбәрбез әйткән бит, бір ауылда гынахлы бәндә үлсә ди, шул ауыл тирәсендә яшәгән хайваннар да сөенәләр ди. Аллаға шөкер үлде дип ди. Чөнки алар дагын интегә яңгыр яумый, бәрәкәт килмей, шуның гынахлары сәбәпле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе куя бәян. Кутси хадистә Аллаһ нәрсә ди? Я ибади, эй кулларым минем ди, Раббым мои, Әнтум тухтиуна биллейли ван нахар. Сіз ди күндіз дә, түнне дә гынах кыласыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтми, сез шундый изгеләр ди, бергездән берегез. Бір җомгага килеп киттегез дәген менә. Бераз мәчеткә килеп садака салдыгыз да, шундый изге булдыгыз. Шайтан безгә шулай дип бит инде. Ты такой классный ди. Бір җомгага килеп киттек дә, аннан тагын гынахка чумабыз. Аллаһ нәрсә ди? Сез көнне, түнне гынах кыласыз ди. Ә мин нәрсә эшлим ди? Ә мин сезне гафу итәм ди. Вы день и ночь совершаете грехи, а я день и ночь вам их прощаю ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Фастагфируни. Поэтому просите у меня прощения. Аллаһ Тәгалә әйтә. Сырагыз инде ди. Сырагыз миннән гафу ди. Мин бит сезне гафу итәм ди. Аллаһның безгә булган рәхмәте, иман ияләренә булган рәхмәте шул кадәр зур. Ул рәхмәтне әнинең баласына булган рәхмәт белән дә чагыштырып булмый. Әнинең рәхмәте дә Аллаһ биргән рәхмәт генә. Шуңа күрә Аллаһ әйтә, көне-төне гынах кыласыз ди. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам әйткән, Адәм балаларының бөтенесе дә хаталы ди. Все ошибаются. Аллаһ Тәгалә тарихта Адәмнән башлап, Нухтан башлап, Пәйгамбәребезгә кадәр күрсәтте безгә. Хәтта пәйгамбәрләр дә ялгыштылар. Адәмнең беренче адымнары ялгышу булды. Шулаймы? Аллаһ Тәгалә ашама диде җимешне, ул ашады. Һәм җәннәттән сөрелде. Аллаһ күрсәтте, сез түгел. Сезнең атагыз Адәм әле нинди изге булып та ялгышты ди. Аннан күпме тәүбә итте, күпме елады, күпме сорады Адәм белән Хава, Аллаһның мәгъфираты. Шуңа күрә Адәм балаларының барысы да хаталы ди. Все мы грешные. Ләкин шушы хаталы кешеләр арасында иң яхшылары кемнәр ди? Хаталарын аңлап тәүбә итүчеләр ди. Кто понимает, что он грешен, и кается в грехах, и просит прощения, это самый лучший среди нас. Бу пәйгамбәребезнең хадисе. Һәм бик күп кешеләр җәмәгать гынах сөйли башласаң, нәрсә ди, минем нинди гынахым булсын ди. Мин бит кеше үтермим ди. Мин кай вакыт әйтәм аларга, ни кеше дә үтерер идем менә әле ди. Гынахлы булыр. Мин кеше үтермим ди. Урласам да колхозныкын гына урлыйм ди, кешенекенә тимим ди. Шулай итеп, күп кеше җәмәгать аңламый гынахның дәрәҗәләрен. Гынахның дәрәҗәсен без билгеләмибез. Аллаһ Тәгалә билгели. Бүтән мәзһәбләр, бүтән галимнәр берсе дә каршы чыкмады. Иҗмаг дип атала ул. Җынаулашып бер кагыйдә куйдылар. Кешенең белә торып намаз укымавы калган бүтән гынахтан зуррак диделәр. Кеше төрүдән дә, урлашудан да, зина кылудан да намаз укымавы зуррак гынах диделәр. Моны мин әйтмәдем. Моны фикх китапларында бүтән галимнәр әйттеләр. Ауланы көнгә 5 тапкыр эшли. Көнгә 5 тапкыр кеше үтерсә, үзе ничек уйлар ия кеше үзен гынахлы дип. Менә аның нинди зур гынахлары бар. Шуңа күрә гынахның дәрәҗәсен дә Аллаһ билгели, безнең нәфесебез түгел. Кеше итен ашарга ярыймы? Кеше итен ашарга ярыймы? Каннибализм дип әйтәбез. Кешеләр җирәнәләр бу әйбердән.
элек ниндидер яшәгән икән, вахши дикарлар, оказывается, алар кеше ашаган икән дип бүген китапларда укыйбыз. Ә үзебез рәхәтләнеп кеше ташыйбыз. Подсели даже наркоманнар кебек. Менә көн сайын кеше ташыйсы килә. Аллаһ Тәгалә ашагыз ди, сыер итләре, сарык итләре, каз итләре, үрдәк итләре, бөтенесе халал ашагыз ди, ә без кеше ташыйбыз. Кем билгеләде бу гынахның дәрәҗәсен? Гайбәт сөйләүнең Аллаһ. Без түгел бит. Без уйлыйбыз, гайбәт кардәшеңнең артында, аның турында дөресен, ләкин яманын сөйләү, моның нинди гынахасы булсын инде дип, без гынахны юкка чыгарабыз. Ә Аллаһ Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Вала ягтаб бa'dukum ba'da, бер-берегезнең артында гайбын сөйләмәгез. Аюхиббу ахадукум ан я'кула лахма ахиhi maytan факарихтумух. Әллә берегез ди телиме ди, үлеп яткан кардәшенең кисеп итен ашарга ди. Телиме ди? Аллаһ Тәгалә әйтә, җирәнәсез бит ди. Әник җирәнмисез гайбәт сөйләргә. Бүген бөтен халык гайбәт сөйли. Ирләр дә хатыннардан калмый, хатыннар тагын да күбрәк сөйли, ишетсеннәр безне. Алар кеше ите безгә карыйда ныграк яраталар. Менә шуңа күрә гынахның дәрәҗәсен белеп бетермибез, җәмәгать. Һәм шумабыз. Тел белән дә, күз белән дә гынахка шумабыз. Аягыбыз, кулыбыз белән дә гынахка шумабыз. Менә шуңа күрә ул гынахларыбыз, җәмәгать, бик күп шуны онытабыз. Ә гынах ризыкны өзә, тормышны җимерә, бәрәкәтне юк итә. Һәм дуа кылганда да тизрәк Аллаһтан күбрәк байлык, күбрәк саулык, күбрәк ризык, күбрәк бала сораганда, башта күбрәк сорагыз, гынахларымны гафу ит дип. Гомар ибн Хаттаб вакытында кырылык килде. Кырылык. Бөтен халыкны җыеп киттеләр истисқага. Истисқа яңгыр сорау. Намазын укып Аллаһтан яңгыр сорарга. Шуннан соң Гомар ибн Хаттаб кулларын күтәреп Аллаһтан дуа белән ялвара башлады. Ләм-мим яңгыр турында бер сүз әйтмәде. Я Раббым, безне кичер, Раббым, без гынахлы, безне гафу ит, без рәхмәтсез, без шулай, без фәлән, без тегән. Кайтып киттеләр, кыйып яңгыр яуды. Шуннан соң килеп, Гомар ди, истисқада ди, син дуа кылганда яңгыр дигән сүзне әйтмәдең дә ди. Әйтмәдең ди, Аллаһ безгә яңгыр бирде ди. Шуннан соң Гомар нәрсә диде? Мин Аллаһтан яңгыр сорамадым ди. Biz әйтсәк булай, ризык сорамадым, байлык сорамадым, башкасын сорамадым. Яңгырны китерә торган әйбер сорадым ди. Һәм Нух сүрәсендәге аятны укыды. Фақулту стагфиру раббакум иннаху кана гаффара юрсилис самаа алейкум мидрара. Мин аларга әйттем ди, Нух әйтә. Раббыгызга истигфар кылыгыз. Гафу сорагыз. Аллаһ гафу итүче. Шул вакыт сезне гафу иткәч, Аллаһ өстегезгә мул яңгырлар китерер дип әйтте. Менә шуңа күрә җәмәгать, соңгы кичләр, соңгы төннәр. Пәйгамбәребез минбәрнең беренче баскычына баскач әмин диде. Икенче баскычка менгәч әмин диде. Өченче баскычка менгәч амин дип әйтте. Сахабалар аптырап торалар. Әмин бит инде гадәттә дуадан соң әйтелә. Шуннан соң халыкка әйтте, Җабраил килде миңа ди. 3 дуа кылды ди. Өчесен дә әйтеп тормыйм. Бер баскычка баскач, ул әйтте ди. Кимдә ким? Рамазан айына ирешеп тә, без Рамазанда, әгәр дә Рамазан китә, гынахлары кичерелми икән, если ему не простятся грехи, а Рамазан уйдет, да унизит его Аллаһ дип әйтте ди. Аллаһ аны хурлыкка төшерсен дип әйтте ди. Җабраил дуа кылды. Амин, амин дип әйттем ди. Менә шуңа күрә җәмәгать 6-7 көн калды. 6-7 төн калды. Үзегезгә сорау бирегез. Рамазан гаетендә ни хәлдә булачакбыз? Бетәчәкме чистарынып гынахларыбыз? Юкмы? Әгәр дә бетмәсә,
Бездә өмет юк. Без мәхрүм кешеләр. Шуңа күрә мәхрүмнәр арасына кермәгез. Сырагыз, елап-елап Аллаһыдан сырагыз. Рамазан гаете дә Рамазан киткәндә гынахларыбыз да бетсен иншалла. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.